Шушы көннәрдә Азнакай районының Ирекле авылында шатлыклы вакыйга булды. Авылда яңартылган иман йорты ачылды. Анда район җитәкчелеге, авыл халкы, дин әһелләре мәчет төзүдә үз өлешләрен керткән игелекле кешеләр катнашты. Иман йорты ачылышыннан безнең чираттагы репортаж. Азнакай мөхтәсибе Азат хәзрәт Талибуллин тантанада катнашучыларга мәчетләрнең рухи, әхлакый тәрбиядә нинди зур вазифа башкаруын белдереп чыгыш ясады. Елдан-ел менә күркәмләнә, елдан-ел инде төзекләндерелә шушы булган мәчетләребез, хәтта инде тагында киңәйтелеп, анда уку сыйныфлары булдырыла, һәм дә менә җәйге чорда балалар белән шөгыльләнүләр. Җыелган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп теләк нәсихәтләрен җиткерде. Кечкенә генә авылда шундый мәчетебез калкып чыкты. Бик зур рәхмәт халыкка, бик зур рәхмәт спонсорларыбызга, җомга намазларын бергәләп укырга язсын. Яшьләребез күбрәк йөрсен, күбрәк вәгазьләр сөйләргә, намазлар укырга, дугалар укырга язсын барыбызга да. Ирекле авылында мәчет төзелүнең үз тарихы бар. Бу изге гамәлнең башкарылуы Мәскәү, Түбән-Кама шәһәрләрендә яшәүче иганәче якташларына барып тоташа. Рамил абый Ихтисамов, аның улы Рузил, апа минем Рим апа, Никашим Ришат, бөтенебез утырадыр, әйдәгез әле алыйк та башлыйк әле бу эшне дип. Бу бинаны менә төзедек, ремонтладык, Аллага шөкер эшли башлады. Мөһим әйбер булды бу безнең авылга, бөтен кешеләргә, иң беренче балаларга, яшьләргә. Шулай ук мәчет төзелешендә хезмәт куючыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Алланың рәхмәте булсын монда халыкка ярдәм иткән кешеләргә. Алия Галиуллина, Әлфия Иксанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.